Любая помощь какая-то там, допустим, да, звонится друг другу, кто-то чем-то там это может помочь. Таким образом. Янына машина белән барып туктап, үзем генә кереп китә торган җирләр бик бармак белән санарлык. Менә мин бер байткә мәчеткә бардым, мәчет янында машина белән туктадым да, басып тордым да кире кайтып киттем. Керә алмадым. Потому что барсы да ашыга, барсы да эш көне иде, бает дигән белән теге килеп садака бирәләр дә китеп баралар. Безгә бик ошады. Бөтенесе менә без барьерная среда мәсьәләсендә ул миңа кереп чыгарга бөтен җирдә проблема була. Бөтен җирдә бусагалар, баскычлар. Монда бернинди шундый уңайсыз нәрсә юк. Килүгә каршы алдылар, күтәреп төшерделәр. Керергә уңай, уңай урыннар. Бер банкка керә алмадык, керә алмавыбыз бер. Аннан соң мине күтәреп керделәр инде ансы. Әмма анда шундый текә баскычлар ярар. Аннан без мендек. Әмма миңа билгеләгән җитәкче үзе анда булап торып та, анда машинасы анда иде аның. Без аны, ну, беләбез инде, күргәнебез бар. Әмма машинасы анда була торып та, мин монда юк дип әйтергә кушкан иде. Хәтта билгеләп куеп вакытын, көнен. Шундый очраклар күп була. Доступный среда. Безнең доступный среда ул да баскыч кына түгел иде ул юлы. Ул юлы безнең шунда эшләүче бер кеше без пароходка, менә җәяүлеләр йөри торган, коляскалар йөри торган пароходка машинасын менгезеп куйган иде. Вот объекты с доступной средой нужно, чтобы была какая-то группа инвалидов, которые, то есть они проверяли бы сначала, удобно всем или неудобно, а потом уже эти объекты принимались. Безнең хәзер интернет челтәре чыннан да көчле эшли. Шулай алдыйлар икән инде. Без чыннан да, әгәр мөмкинлек булса, бу фотолар белән күрсәтеп булса, менә карточкага төшерәбез дә, социаль челтәрләргә ябабыз. Шулай безнең булышырга тиешле теге кешеләр дә шулай. Кайвакыт алдыйлар, кайвакыт шундый әйберләр була. Безнең әлбәттә моны чыгарасы килми. Без тырышабыз тыныч юл белән чишергә бу мәсьәләне. Әгәр дә безне алдыйлар икән, мәсәлән, безнең Зур Казан типографиясе эшләп килә. Һәм безнең бит аның файдасы шушы сукырларга, шушы инвалидларга төрле өлкәләргә китә. Алконаркозависимыйларга китә, безнең Теләче районындагы ятимнәргә китә ул акчалар барысы да. Заказны бирәләр дә, акчасын түләмәскә мөмкиннәр. Андый хәлләр була. Һәм без аларны да интернетта афишировать итәргә тырышабыз хәзер. Минем максат иде, опорниклар, ДЦП һәм коляскадагыларны бер группага җыю. Димәк, 15 хатын-кыз, 15 ир-ат, барысы да төрле диагнозда. Һәм алар бергә бер-берсенә адаптироваться итеп, ияләшсеннәр өчен. Монда инде безнең өйдә күбрәк утыра торган инвалидлар, шуларга без семинарда сөйләштек. Нинди аларга дәреслек кызыклырак булыр? Нәрсәләр аларга теге күңелләрен ачып, әкрен генә алга таба этәргеч булыр дип. Һәм шушылар турында киңәшләшкәннән соң, инде төпләп тотындык узларга. Теге басым ясап инде мин әйтәм, әйдәгез милләт һәм дингә аермыйк, курсларны шулай ясыйк. Минем как раз теге группаларга да аермаска, милләткә дингә дә аермаска теләк иде. Һәм мин моңа ирештем, Аллага шөкер. Һәм менә хәзерге вакытта нәкъ шундый курслар үтә. Алар үзара теге урысча да сөйләшергә өйрәнәләр. Тегеләренең дә теләге тула татарча өйрәнергә. Туган теленә үзебезнекен дә әкрен генә бәлки җәелдерербез. Бәлки парлар пәйда булыр, чөнки безнең менә хәтта семинарда дуслашканнар арасында уже бер-берсе белән күрешеп йөрүчеләр бар.